ява. Дустым, кара әле, аппак кар ява. Ә ул ничек явасың? Җәйге эссе көннәрдә елга күлләрдәге су парга үрелә һәм күккә күтәрелә. Көннәр бераз суынгач, ул пар су тамчылары булып җиргә төшә. Бу вакытта без яңгыр яуганын күрәбез. Ә инде кышкы бик салкын көннәрдә бу пар бик кечкенә боз кисәкләренә әверелә. Нәни боз кисәкләре бер-берсенә ябыша да җиргә төшә. Кар бөртекләре әнә шулай ясала. Без карны ак итеп күрәбез. Ә чынлыкта кар бөртекләре ак түгел, алар үтә күренмәле. Кар бөртекләре җиргә тигез булып ятса, кар да үтә күренмәле булыр иде. Ләкин кар бөртекләре җиргә теләсә нинди тәртиптә төшә. Алар арасына һава кирип кала. Кар кояш нурларын кире кайтара яки чагылдыра. Әлеге нурлар ак төстә булганга, кар да безгә ак булып күренә. Кояш нурлары яшел яисә зәңгәр булса, кар да шул төскә керер иде. Мәсәлән, кояш батканда аның нурлары кызгылт төскә керә. Шуңа күрә бу вакытта кар да кызгылт булып күренә. Галимнәр фикеренчә, дөньяда ике бер төрле кар бөртеге юк. Алар бер-берсеннән зурлыгы, формасы һәм төзелеше белән аерылып торалар. Чәчәк, йолдыз, багана, энә формасындагы кар бөртекләре бар.